الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد بعدد من قاد وقام صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين барша ғаламларның Раббысы булган барлык мәхлукатларны тәрбияләп торучы Аллаһы исем белән башлыйбыз. Аллаһы Тәгаләгә күңел түреннән әйтелгән хәмд сәналарыбыз, шөкрләрбез булса иде. Ғаламларга рахмат өчен җибәрелгән үзенең хылкы, әдәбе белән безгә мисал булган сөйкле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва салламга әйтелгән салават шәрифләребез, сәламнарыбыз ирешсен. Мубарак булсын Рамазан айының 2нче җомгасы. 2 җомга арасында вафат булган кардәшләребезнең Аллаһ Тәгалә рухларын шат кылсын. 2 җомга арасында дөньяга килгән сабый балалар тәүфик истикамат белән килгән булсын. 2 җомга арасында биргән садакаларыбыз Аллаһы Тәгалә кабулларда кылса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мөхтәрәм җәмәгать, безнең күргәнегезчә Рамазан экваторына якынлаша, безнең инде күптән инде әз генә калмады. Рамазанның яртысы үтә инде ала бирсә. Димәк, монда барыбер нитәргә кирәк, зикр итәргә кирәк, монда нәрсәне ничек кенә карамасак та, ничек кенә Рамазанга карамасак та, теге дөнья барыбер кайбер вакытта оныттыра Рамазан булганын. Шуңа күрә пәйгамбәрбез дә әйтә иде, менә кем Рамазанны тота, уразан тота, кемдер синең янына килсә, сүксәме, нәрсәме, сине провоцировать итсә, син әйт. Анарга әйтмәсәң дә үзеңә әйт, инни саим, мин уразатта, мин уразатта. Аның турында һәр вакыт истә тотырга кирәк. Һәм дә инде барыбер менә шулай да теге гади мисал булып карасак, безнең Рамазан ул бит теге барыбер ничектер менә үлем хәлендә дә хәтта бер тренировка булып санала. Кайбер вакытта. Без мәсәлән беләбез, бит шайтан һәр вакыт кешегә васваса кыла. Һәр вакыт туыннан туды бала, аны димәк шайтан тертә. Шун белән баласы елый башлый. Бит бу дөньяга килеп, аны шайтан тертә дә ул елый. Илля мәгәр 2 бала гына еламады бу дөньяда. Ул да булса Марьям анабыз һәм Гайса алейхиссалам. Башка балалар һәммәсе дә елый, чөнки анда шайтанның катнашы бар. Менә туган вакытта да һәм үлемдә вакытта шайтан һәр вакыт килә. Бер качан да йокламый. Ул әйтми анда хәзер мин пока ярый Абдулла уразан тотсын, понедельниктан васваса кыла башлыйм дип, бер качан да шулай әйтми. Һәр вакыт безнең белән. Хәтта аның әмете бар, менә кеше үлем хәлендә ятса да, шунда ук килә. Менә кайбер вакытта риваят ителә, пәйгамбәребезнең сүзләреннән, кайбер кешеләргә мәсәлән килү дә мөмкин нәрсәсе белән, су белән. Бит. Кеше мәсәлән анны җитә, юалта да, нитә аның янына шайтан килә, димәк теге үлем хәлендә булган кешегә килә дә, әйтә. Бер кыяфәтендә килә, үз кыяфәтендә түгел, иң яраткан кеше кыяфәтендә килә, әйтә. Я әти, я әни, я әбиң, я хатының булгандыр, сиңа каты яраткан, менә шул кыяфәттә килә дә әйтә. Кара, мин сиңа кеше үлем вакытта нәрсә ул? Әгәр мөмин кеше булса, ул теге температурасы күтәрелә, ул тирли башлый, бит. Менә тир чыгу, ул бер яхшы галәмәт булып санала. Ләкин шул ук вакытта без тирләсәк, ишәсе килә бик каты, бит. Ишәсе килә. Менә Рамазанда
шикелле. Эчәс килә, авыз кипкән, ләкин барыбыз без түзәбез. Шул ук вакытта үлем алдында да, аз гына да анда кала, шайтан килә дә әйтә: "Син сусаган бит, эчәс килә. Әйдәм, просто син бер ничә ширкне сүзләрен әйт, я әйт, Аллаһ юк дип. Мин сиңа су бирәм." Ул үлем вакытында кешенең сусаган, иткән. Һәм дә шунда ук кеше нишләй? Нитә алмый, дәшә алмый. Шайтан әйтә: "Дәшә алмасаң, хәтта бу миңа бер күз белән бер ишара ит." Димәк, ширкне катасыңмы? Әйтәсеңме Аллаһ юк? Су телисеңме? Әгәр риза булсаң, суга, ширк катырга ди. Миңа теге просто күзләр белән ем. Һәм шунда ук Пәйгамбәрбез әйтә, кеше күзләре белән йома да, күрсәтә, димәк, мин риза дип. Шунсын белән шайтанларга су да бирми, китә дә анардан, һәм дә кеше мушрик булып китә. Димәк, зур гынах белән. Менә шундый халәттә дә, мәсәлән, без менә шул вакытта уразаны бит тотабыз, бит. Сабыр итәбез, нитәбез. Аны барыбер, әгәр кеше теге истиқамат белән бөтен гамәлләрне эшләсә, барыбер Аллаһ Тәгалә анарга булыша. Менә ул безнең тренировка була. Тренировка. Мин чөнки без әйтәбез, ярый, тегесе шайтан может ул башка кешегә килә, миңа килмидер. Менә хәтта мисал китерәм, Имам Ахмад ибн Хамбал, без аны беләбез, Хамбали мазхабының имамы, зур бер танылган галим иде. Хәтта, мәсәлән, аның янында баласы улы отырып тора иде. Шул ук вакытта Имам Ахмад ибн Хамбал ул анны югалтты да, ятып тора иде, һәм дә улысы янында утырып тора иде. Һәм дә шул ук вакытта иштә әтисе әйтә: "Ла ба'д, югали" ди. Үзе аңсыз, үзе нәрсәдер әйтә. Шунда ук улы әтисе теге уянды да, ул әйтә: "Нәрсә ди булды? Син нәрсәдә әйтә идең? Ла ба'д." Ул ди: "Минем янымда бер шайтан килгән иде, һәм әйтә иде: инде все, инде син, Ахмад, зур галим булгансың, мине җиңдең инде, хәзер тынычлан" ди. Һәм дә мин әйтә башладым: "Югали" ди. Әле ул сине тынычландырырга теләй, шайтан. Димәк, давай, успокойся. Все яхшы гына булды, син зур дәрәҗәгә ирештең, все, бер нәрсә турында да кайгырма. Тан бер галимнең, мәсәлән, шулай булды, анарга әйтәләр, теге үлем алдыннан без әйтәбез бит: "Ла илаһа илляллаһ" дип тәһлилне әйтәбез. Ла илаһа илляллаһ. Аны үлгәннән соң кирәк миндә анда, что мертвый припарка була инде ул. Менә ул кеше үлем хәлендә булса, аны шулай әйтәбез, булышабыз, исенә төшергә. Менә бер галим янында шулай утыра иделәр кешеләр, әйтәләр: "Ла илаһа илляллаһ". Әйтәбез, кирәкме аны тертергә дә әйтергә? Давай, әйт, давай, ла илаһа илляллаһ. Аны янда утырып әйтәсең: "Ла илаһа илляллаһ". Анарсын тыңлыйлар да, бу галим әйтә: "Ла". Димәк, әйтә: "Юк" ди. Алар гаҗәпләнәр, ул нәрсә, ла илаһа илляллаһны әйтә алмыйды. Анарсын теге аңга килгәч, нәрсә булды ди? Син нитә идең? Ла дип әйтә идең. Юк дип. Һәм дә шулай ук әйтте. Бер янымда бер шайтан килде, әти кыяфәтендә, әйтә иде: "Давай, син яһуди динендә үл, ул яхшы дин". Мин әйтә идем: "Юк" дигән. Шулда шайтан килгән, әниемнең шәкелендә, әниемнең кыяфәтендә әйтә: "Давай, насрани динә күч, ул иң яхшы дин" ди. Мин әйтә идем: "Юк". Хәтта менә шундый мизгелләрдә дә, шундый халәттә дә шайтан килә, барбер васваса кыла. Аны без әзерләнергә тиешбез үзләребезне. Ураза тотсак та, ул бик зур гыйбадәт, ул сабырлыкка өйрәнә. Менә шундый сусаган вакытта син түзә алсаң, Алла бирсә, Аллаһ Тәгалә менә шул соңгы мизгелләрдә дә Алла бирсә, безгә көч куәт бирер, Алла бирсә. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.
Альхамдулиллахи раббил алямин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, уважаемые братья, уважаемые прихожане. Во второй части хутбы хотелось бы вам напомнить о том, что у нас с вами есть, но почему-то мы об этом забываем, у нас с вами есть сейчас три основные шанса. Мы говорим, что пусть Аллах нас простит, пусть Аллах нас помилует, да? Вот сейчас есть момент доказать, вообще твои слова соответствуют своим желаниям или не соответствуют. Пейгамбарыбыз айтты, наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, да? «Ман сама Рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма такаддама мин дамбихи». То есть тот, кто что делал, сама Рамадана, тот, кто постился с верой и надеждой, рассчитывая на милость Всевышнего, тому Аллах простит его грехи, кроме тех, которые были связаны с правами других людей. Если ты кому-то должен, Аллах тебе этого не простит, ты должен сначала расплатиться. Но все остальные грехи Он может простить. Это когда? Если ты держишь уразу с верой и надеждой. То есть ты понимаешь, что это обязательно, и что ты, если не будешь держать уразу, ты будешь грешным, а если ты будешь держать, ты будешь савапла, да, то есть ты получишь аджр савап. Поэтому здесь вот этот момент мы забываем. Ман сама Рамадана. Кто постился с верой и надеждой, тому будут прощены прошлые грехи. То есть уразу-то мы держим, да, но посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, как говорил нам, то, что Аллаху если человек не воздерживается от сплетен, от всего плохого, да, что он произносит, Аллаху не нужна ему голодовка. Ты просто от этого ничего не получаешь. И еще ты к этому, плюс ко всему, ты еще голодаешь. Просто так. Это для того, кто, например, не воздерживается от того, что может причинить людям другой вред, да, другим людям вред может причинить языком, например. «Вамен каме Рамадана». Пейгамбар біз айтты, посланник Аллаха сказал, «Вамен каме Рамадана». Тот, кто выстаивал Рамазан. Если мы на таравих, например, ходим, это хорошо. Кто знает кто-то больше еще, пожалуйста, нужно вернуться домой, там прочитать. Не надо делать из своего дома кладбище, как об этом говорил посланник Аллаха. Надо оживлять свое жилище молитвами. Тогда мы, конечно, будем защищены от и шайтана, и всего скверного, что может зайти в наш дом. Это второй шанс. Если ты уразу держишь, вот тебе, если ты его выполнил, ты еще вторую возможность исполни. Это кто кама Рамадана, побольше надо читать намаз, побольше делать гайбадат. То есть у нас с вами, даже если посмотреть, в принципе, у нас на ночь-то и не хватает особо времени. Ифтар сделали, намаз почитали, таравих, домой вернулись, и все, там практически несколько часов только. Вот эти несколько часов намаз читаем, Куран делаем, Куран читаем, зикр делаем, пожалуйста. Вот это будет на самом деле кома. Кома — это вообще-то побольше читать намазов. Сколько знаете? Пожалуйста, можете 20 ракатов еще дополнительно прочитать. Это не трудно. И третья возможность — это «Ман кома лейлятуль кадр». Тот, кто выстаивал лейлятуль кадр, тому прощаются прежние грехи. Лейлятуль кадр — это вообще одна из сокровищ вообще, которая может быть только у верующих мусульман. Ни у кого из общин не было такого сокровища, как у нас, у уммы Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Да, как вы помните, наверное, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, когда собрался со своими подвижниками, он упомянул об одном из праведных рабов из числа Бану Исраиль, который только 80 лет поклонялся. Эти 80 лет своей жизни он утром держал уразу и старался на пути Аллаха, а вечером он читал ночные молитвы. Это на протяжении 80 лет. Это только 80 лет. И, конечно, сподвижники очень удивились, да, были удивлены такому. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, да, и что было неспослано потом. «Лайлятуль кадр хайрум мин альфи шахр». Ночь предопределения лучше, чем 1000 месяцев. То есть, если нам вот этот месяц поймать, если его найти, если читать в нем намаз, зикр делать, то есть любое поклонение, которое приходится на Лайлятуль кадр, это возможность совершить за одну ночь поклонение, как будто в течение 1000 ночей. Да?
А то, что 1000 ночей приравнивается, это и ученые говорят, это где-то около 80-83 лет поклонения. То есть мы даже, например, мы знаем, что общины, которые жили до нас, они жили больше нас и поклонялись больше нас. И вот от Всевышнего Аллаха такой подарок умме Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. Сколько мы сможем этого добиться, сколько сможем этого поймать, эту ночь предопределения, зависит от нас. Ночь предопределения – это такая ночь, когда, по высказыванию некоторых ученых, в эту ночь записывается все твое предопределение на 1 год. Значит, ты можешь либо быть в поклонении в это время, либо спать. Выбор твой, в общем. Если тебе на твою судьбу наплевать, то можешь спать. Я уж не думаю, что это, в принципе, кому-то просто так вот, я буду спать. Если мы скажем, что, если ты скажешь человеку, если ты в такой-то ночь спать не будешь и будешь богатым целый год, то спать не будет. Спать не будем. А вот если мы скажем, что грехи простятся, а грехи – это причина иногда уменьшения хороших дел, и риска, и знаний, вот тогда мы бы об этом задумались. Поэтому я призываю, во-первых, себя, потом вас, чтобы мы, вот это еще у нас половина месяца есть, если кто-то смотрел на это легко, невнимательно, я призываю всех нас обратить на это внимание еще раз. И вот эти вот последние половину Рамадана, она будет, возможно, даже тяжелее, чем у нас была первая половина Рамадана, потому что первую половину Рамадана мы все сильные, да, все здоровенькие. А первую часть Рамадана некоторые говорят, что я и голода не чувствую, но все равно постепенно человек начинает уже, начинает слабеть. В этом и суть. Когда человек слабый, Аллах Та'аля, он сразу возвращается. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Алхамдулиллахи аллади анзаля аля абдихи аль-китаба ва лам яджаль лаху айваджа. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارحم خلفاء الراشدين والأمراء الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم انصر من نصر الدين اللهم اخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون